Пошив у нас составляет где-то 1500 и 500 рублей ткань. Если фасон немножко сложный, ткань примерно 700 рублей идет. Школьная форма, белый воротничок и манжеты входят. Фартук уже отдельно. 500-600 рублей фартуки стоят. Комплект получается 200. Это если готовое изделие. Если на пошив, то там 2600 получается. На мальчиков брюки у нас где-то 1300-1500 стоит пошив брюк с нашей тканью уже. Потому что если мальчики нестандартные, либо слишком худенькие, либо полненькие. Мәктәп укучылары өчен мәктәп формалары 1-нче класстан 5-нче класска хәтле ул инде размерлап бара. 26-нчы размердан 36-нчы размерга хәтле 3/100. Инде орта класслар өчен 3400 бара. Өлкән классларга киткәндә 3/600 һәм 3/800. Башлангыч сыйныф укучысын киендерү өчен костюм 3/100, монда шалбар һәм пиджак һәм күлмәк 500 сум, 3/600 булды. Аңа инде өстәп галстук или бабочка 200 сум. 3/800 сумга төшә. Өлкән сыйныф укучысын киендерү өчен 3/500 пиджак. Күлмәк аңа 1200. Һәм инде галстук инде зурларныкы 400 сум. Өлкән сыйныф укучыныкы кыйбаткарак төшә. 4/800 була. Кыз 9-нчы сыйныфка керә. Менә форманы 2000 алды. Там аяк киеме 1500, 1400, менә üstkə kiyindirügünə bir 5000 şaması var. Plus менә дәфтәрләр, ниләр, менә шул 1000 ярым может быть, не bilmiyim. Барлыгы ана üstüm еще спортивный форма кирәк. Кызлар бит ел сайын формаларга кирәк менә. Ел сайын үсә дә үсә. Монда үсә, тегендә үсә, не үсә. Шуңа ел сайын алыштырырга кирәк. Алыштырмасаң, безгә бер жат итә. Без шуның өчен эшләйек инде. Балаларны киендерер өчен. Средний мешаклы bir 15 000 дип әйтим инде. Менә шул чама инде. Средний, наверное, если не очень завышен. Так, допустим, вот такие рюкзаки, они идут подешевле, так как они мягкие. Здесь нет ортопедической вставки, нет светоотражающих элементов. Ну и то есть фурнитура все равно уж она слабже, чем на рюкзаках, которые идут подороже. Такая модель вот, это уже более дорогой рюкзак, он стоит 2500. Здесь идут ортопедические спинки, светоотражающие элементы, и качество материала, естественно, идет уже лучше. Есть каркасные модели, которые пользуются в этом году большой популярностью у первоклашек, так как они очень удобные. Полностью открывается модель, чтобы ее внутри можно было хорошо промыть. И по цене такая? По цене такая модель стоит 1800, но также они есть и подешевле. Точно такая же модель, просто по качеству чуть похуже, допустим, она стоит 1200. Ну, в выходные дни 30-40 штук можно продать в субботу-воскресенье. Өлкән класслардағы балаларны киендерер өчен физкультура дәресенә шорты кирәк булачак. Аларның бәясе 450 сумнан башлана. Менә мәсәлән, бу шорты 600 сум тора. Аңа футболка кирәк булачак. Аларның бәясе 1000-нан башлана. Шулай ук физкультура дәресенә спорт штаны кирәк булачак. Уку башында физкультура дәресләре урамда уза. Шуңа анда солкын булачак, шорты белән генә булмый. Бу штанның бәясе 1200 сумнан башлана. Шулай итеп безнең чыкты 600 шорты, 1000 футболка, 1200 сум штан. Аның бәясе 2800. Шулай ук карыйлар олимпийкалар. Күпчелек яшьләр бу олимпийканы шата, аның бәясе 2600 була. Бергә кушсак, өлкән класслардагы балаларны физкультура дәресенә киендерер өчен 5000 чыга.